Агыйделкәй, моңлы Агыйделкәй, дулкыннарыңны кага-кага, йомшак суың белән ярларыңны иркәләп, боргалана-сыргалана, агасың да агасың. Төбеңдә калын тарих ята. Анда кеше язмышы, халык каргышы, күз яшьләре анда, җан ачысы. Анда өрнү, сыкрау, күпкә сагыш, анда сөю, нәфрәт, кайгы, хәсрәт. Анда марш белән моңлы җыр да, бүгенге дә анда, үткән чор да. Агыйделкәй, син барысын да күрдең, барысына да шаһит. Хәтердә үскән чаклар, җиләкләр пешкән чаклар, аллы-гөлле чәчәкләрдән куаныч тапкан чаклар, бәбкәләр үскән чаклар, печәнгә төшкән чаклар, җир җимертеп болыннарда колыннар чапкан чаклар. Эх, рәхәтсың, яшь чаклар. Yaşlı boylarına bağlı
Москва. 1941-нің жәйі шамлы хабар жерге кетірді. Дұшман біздің елге бәріп кірген. Ғашық болырға да үлгірмедік, сафқа дәшіп, барға ойнады. Қарыс еллар көзге туры қарап, шигерділер қызыл тойларны.
Сау булыгыз, таныш болыннарым, біз кеттік тә бугай, кузгалып. Агыделкәй ага, тынғы білмей, ак пароход бара, су ярып. Agıdelede ak paraxotlar aladı qınları, Agıdelede ak paraxotlar aladı qınları. Алтын дағалардан ут шешіле, келе атлар ярсып, ашқынып, шапқан шақталар үте матур, күзләрендә ұшқын қырғый ут.
Argamaklar sığış yıllarında tuplar sirep şaptı jigeler. Pulemyotlu taçankalar tarttı. Soldat buldu atlar iğelek. Amşılamayık, avdarlamayık atını, şayılap tartsın elinin suqaсын. Atul tartır, avır yüklerini de, zirek başlar tutsun noktasın. Көрігіші дұслар, atlar kile, alar hoca ilem kırında. Atlar isen bulsun, hizmet şavı sünmez ilde yıllar boyuna. Yaratmak olur miken Doğan yakının sihri mınları. Soldat saqta turgan şağında da Tınlay doğan yakının jırları. Anda süger
Өзінің қауышуны тілеп, үзіліп сайрады, басып еш талға. Қадірлесін еркем, айрылған таңын арыны, ешбір вақыт сүймем дейдім башқа ярларыны. Қадірлесін еркем, айрылған таңын арыны, ешбір вақыт сүймем дейдім башқа ярларыны. Atlar yazarman dedik, bik sağınırman dedik, isteligim olasın deyip ağlayıp birdik. Yarımının buləgi deyip, yüreğim yalqını deyip, qanlı güreş qırını da saqlab min yürüdüm. Qadirləsin irkəm, ayrılı dağların, jingib qayt dedin seni mina, düşman yavları. Тол кәләшнең аппақ мендәрләре күпме күз яшьләрен сеңдергән. Бәлки кайтып тәрәз чиртер диеп, керфек какмый төннәр үткәргән. Сандык төбендәге солдат хаты кат-кат укып инде таушалган. Ятып калган газизләрен сагынып, көтә-көтә чәчләр агарган. Jingib qayt dedin seni mina, düşman yavları. Jingib qayt dedin seni mina, düşman Biz яшенле давыл кебек айкап киләбез. Илгә бәхет, шатлык даулап, утка керәбез. Кичәбез киң дәрьяларны, урман тауларны, давыл кебек туздырабыз дошман яуларын. Без ант иттек, ураклардан кулны алмабыз. Бүтін дошман берләшсә дә, җиңми калмабыз.
жеңуінің ұмтылмаслық данлы болуын иң матур жыр итеп жырлар киләчәк буын. Сугышларны күреп үсмәсәк тә, ни икәнен без беләбез бүген. Киләчәктә сагыш болытлары капламасын илебезнең күген. Бар дөньяга тынычлык телибез. Мәңге аяз булсын, эй күгем. Мәңге азат булсын, эй илем. Hayırlı kеш, hürmetli kazanlılar, muhterem konsertimiz konaklары. Sizni Tataristan Respublikası Aqtanış rayonu Musa Jalil ismindagi premiya iyasi Og'idil Davlat jir ham biyu ansambli salamlaydi. Hürmetli тамашачылар, хәзер сәхнә түренә Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйитҗан улы Хакимҗановны чакырабыз. Рәхим итегез. Hayırlı kеш, hürmetli тамашачылар, сәмсез. Шундан да мына безнең Агыйдел ансамбле бүген Казан сәхнәсендә үзенең яңа иҗади программасын тәкъдим итә. Бик матур программа. Ансамбль үзе дә бик матур итеп эшләп килә. Бүгенге көндә бик үзенчәлекле, талантлы, шуннан да халыкчан артистларыбыз безнең бу коллективта. Алар инде бездән җырак булса да, республиканың башка читендә булса да, без аларны бик еш күрәбез Казанда. Башка төбәкләрдә шуннан да менә ансамбльгә коллективка җитәкчелегенә бу рәхмәт сүзләребезне министрлык исеменнән ансамбльгә тамамлай яңа иҗади уңышлар, яңа үрнәк, шулай итеп матур итеп, Aqtanış исемен республиканың танытып, киләчәктә дә матур итеп эшләргә. Һәм дә инде безнең монда Мәдәният министры матур программасы белән бүләкләнә. Гөлназ Гөлүсова. Кеше алкышларыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан Республикасының Мәдәният министры рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Илсур Илдар улы.
Pek zor rahmat. Konsertimizni Og'idil ansambli qarshida shug'ullanuvchi Oq inish bolalar biyu ansambli davom etadi. Zangar ko'zli g'ishiq ansamblining yetakchisi Tatariston Respublikasining ot qozongan madaniyat xizmatkari Liliya Fathulina.
гүзәл, матур минем халкым. Сәхнәләргә килеп чыга балкып, кай кызлары сылулардан сылу. Эх, егетләр, бәхет татар булу. Нинди гүзәл, матур минем халкым. Кызлар кояш, егетләре ялкын. Дәүләт тоткан, хәтер бар канында. Исеме зур, данлы җир шарында.
шәһәрендә яшәүче Актаныш якташлары җәмгыяте рәисе Васим Хуҗаян улы Вахитовны чакырабыз. Васим әфәнде, рәхим итегез сәхнәгә. Hürmetli kazanırlar, hürmetli yaktaşlar, kelgen konaklар, mına biz bek motor ijat konserti qarayız. Aktarışның күзгісі, республикасының күзгісі, Ағидыл жыр бию дәулет ансамблі. Ол енді көптәннән Актаныш жерінде хасил болған енді дистелер яллап, ол ақтау халық есімін ерткен. Хәзір енді аның шушындай оңышлы шығышларын көріп хөкүмәтебез, мәдәният министрлыгы, район хакимиятының иңел навапышының тырышлыгы белән аңа инде дәүләт җыр бу исеме бирелде. Шуңа күрә ул хәзер төрле республикаларда, төрле илләрдә чыгыш ясый. Кырымда булмасын, анда Азия илләрендә булмасын, Төркиядә һәм башка җирләрдә күреп торасыз. Ул татар җыр бию ансамбле булса да, Россиянең күп милләтле халыкларын сәнгать аша күрсәтә, җыр белән, бию белән, рус җырында, татар җырында, казак, башкорт, чуаш, башка җырларда шуңа күрә ул милләтебезне берләштереп, дус яшәргә чакыра, үрнәк күрсәтә. Шуңа күрә аның эштәлеге дә хәзер биек җиңүнең 70 еллыгына башлаган. Темасы да туры килә. Быел Татарстаныбызга 100 ел тула. Менә шуңа күрә дә багышланган. Шуңа күрә без бик зур рәхмәт итәбез сезгә, хөрмәтле тамашачылар, килгәнегез өчен, шушы артистларыбызны ансамбль зурлап килгәнегез өчен Актанышлар исеменнән сезгә рәхмәт итәбез. Исәнлек, саулык телибез сезгә барыгызга. Инде безнең зур беләгебез Лилия Мавлавиеваны сезне чакырабыз. Ансамбльнең хуҗасы биредәме, Лилия? Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Аңа коллективка мактау грамотасы тапшырабыз. Бу чәчәкләр Актаныш якташлар җәмгыяте исеменнән сезнең коллективка һәм безнең шушындый истәлек бүләге бар, шушын тапшырабыз. Менә шундый мотор истәлек бүләге сезгә, сезнең коллективка. Инде баяда әйтеп киттем, шушы коллективны туплауда, аларга мөмкинлек тудыруда район хакимияте башлыгы Иңгел Навапышның зур хезмәте, администрациянең, шуңа күрә якташлар исеменнән, казанлылар исеменнән истәлек бүләге тапшырабыз. Рәхим итегез, Иңгел Навапыш. Sağınam seni Aktanışım, güzel tabiatin sağınam, məşhur
oqtanışım Vay tarixim için sağınam Halkımızın danlı hem künelli Vay tarixim için sağınam Halkımızın danlı hem künelli Görüp gadetlerin sağınam Mini yaradan sine oktanışım Hem çişmelerin yaradan Ahidilge qarab gurur basıp Balqıp durganını yaradan Ahidilge qarab gurur basıp Balqıp durganını yaradan Min sağınam seni oktanışım Ay tabiatini sağınam Nergeymenlegin üzenligin Matur bakşaların sağınam Nergeymenlegin üzenligin Matur bakşaların sağınam Yaradan sine oktanışım Eşen halkım için yaradan Yarışçıları bilen kan kazangan Elfiyeler için yaradan Yarışçıları bilen kan kazangan Talantların için yaradan Yarışçıları bilen don kazangan Elfiyeler için yaradan Yarışçıları bilen don kazangan Talantların için Ağidil ansambli veteranı yoqtaşыбыз Газинур Фарукшин. Hem onun әлеге jürinin сүзләре, әлбәттә, Васим абый Вахитовныкы иде. Көчле алкышлар безнең якташларыбызга, хөрмәтле кунаклар.
Senden gelle buladı inde yüreğim yarsıları Kaşığı kara kuzeni zenger kirfigini karalasın Kuz karaşın maganitılı kirfigini karalasın Kuz karaşın maganitılı kirfigini Yarsılara, sinden gelle buladı yine yüreğim yarsılara karakterları, kusirbe bağlıları karakterları, kusirbe bağlıları Sinden gelle buladı yine yüreğim yarsılara Sinden gelle buladı yine yüreğim yarsılara Şaştım bulay, birsin xuday, bir bulayga min bulay Aldalı, bir bulayga min bulay Tahir zıfra mekabetin birsin sizge de bulay Sen sıkta sigizni, sikrek çıktı dingizni Sikrek çıktı dingizni, siz unutmasanız bizni biz unutmamız sizni
şeşek ata gülüm Al şeşek ata gülüm Gül şeşek ata gülüm Al şeşeklerge kumelep yaşasın tuğan ilim Al şeşeklerge kumelep yaşasın tuğan ilim Ayni Cemile şey günler yemlile Ayni Cemile şey günler yemlile Ayni Cemile şey
Bütün нәрсә сине хәтерләтә. Bütün нәрсә сине уйлата. Уйласам уйларым, җырласам җырларым, сагышымны гына янардан. Таңнар атса таңнарым,
şeşke var Üzmeyim senin kısmı Ortasında bir şeşke var Üzmeyim senin kısmı Terezetlerim izlegin Sandıgaş konaklagan bizdir miyim Sağınam sizdir miyim Konaklagan bizdir miyim Sağınam sizdir miyim Tereze açsam gül kurem İşik açsam kukurem Siz dostlardan nurlu çizim Koyaş belen tin kurem Siz dostlardan nurlu çizim Koyaş belen tin kurem Boğazlarda ciler ise Şeşkelerge Şu şeşkeler arasından Özlemesini sağınıp Şu şeşkeler arasından Özlemesini sağınıp Şu şeşkeler arasından Özlemesini sağınıp Özlemesini sağınıp
Sizge tuğla bassalar mı? Bizge tuğla bassalar. Sizge tuğla bassalar mı? Bizge tuğla bassalar. Sizge nişik bizge şulay jırlap köngül aşalar. Sizge nişik bizge şulay jırlap köngül aşalar. Tuğlay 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 da sayri tuğlay hama şulay bizge suklana Alayda birge birge, bulayda birge birge. Alayda birge birge, bulayda birge birge. Jası bini ömür boyu dallaşılay jürürge. Jası bini ömür boyu dallaşılay jürürge. Tuğlay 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 da sayri tuğlay hama şulay bizge suklana bulay. Birlikte yıkılırsa yaptı yana unuturuz. Durulursa ışığında patı iken yıkılır. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Uğran boyu yol boyula, indir boyu suyula. Tüktüm canım şınarsın dik yıklama öptüm boyu. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Alma bakşasında kirip almağa uğrundun beni. Yana yürek yokun alıp götürüp uğrundun. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Birge basayınları, oynap gelip çırlar deyip kumela çayınları. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Ay duvar dupaya, ay duvar dupaya. Zeker yollarında böyle paya vardım simpaya. Татарстан минин республикам. Россиянең матур җирендә. Батырларны күрсәң гаҗәпләнмә. Батырлар күп татар илендә. Biz Tatarlar şuşu isim bilen jirde yaşav üze bir bәхет. Яшибез бу җирдә бар халыклар белән берләшеп. Ут күршеләр булып яшигәле. Уртак безнең телләр, гадәтләр, татулык һәм дуслык чәчәк атсын. Шушы безнең җирдә теләкләр. Хөрмәтле мәркәзебез кунаклары. Сезнең алдыгызда бүген чыгыш ясады. Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге премия иясе, Актаныш районы, Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы. Һәм концертыбыз кунаклары Ак Инеш балалар бию ансамбле. Ансамблебезнең сәнгать җитәкчесе һәм баш балетмейстеры, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Фатхуллина. Балетмейстер Илдар Хатмуллин. Ансамблебезнең хоримейстеры, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Инсаф Хабибуллин. Хоримейстер Наил Мөхәммәтҗанов. Ансамблебезнең җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Ялалова. Һәм концертыбызны алып бардылар Камил Ямилов. Инсия Габдуллина. Хәзер сәхнә түренә Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы башлыгы Энгел Навабулы Фаттаховны чакырабыз. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле якташлар, хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар. Рәхмәт сезгә бик зур итеп, безне яратып,
шулай залына шыгрым тудыры килгәнегез өчен. Ел сайын без отчет концерты белән киләбез. Казан тамашачысы алдына. Быел инде яңа состав белән килдек дисәк тә була. Чөнки узган ел безнең 12 биюче һәм җырчы кызыбыз декретка китте. Ул яктан әйбәт эшләйләр алар тоже. Дөресен әйткәндә, шушындай дәүләт ансамбленең актанышта булуы ул безнең өчен зур горурлык, зур шатлык. Бик зур рәхмәт республикабыз президентына, мәдәният министрлыгына шушындай ансамбленең актанышта булдырганнары өчен һәм бүген көндә дә аның шулай матур итеп яшәп эшләп килгәне өчен. Әлбәттә, бу бик мөһим. Икенче яктан караганда, актанышта да булмаса, кайсы районда булырга тиеш инде мондый ансамбль. Татар гимназиясы бар. Төрле өлкәләрдән балалар укыйлар безнең. Үзебезнең үсеп килүче балаларыбыз бар. Кече яшьтән шулай олы сәнгатьне күреп үсүләре әлбәттә ул киләчәктә аларның тормышын билгеләр өчен, юнәлеш бирер өчен зур чара булып тора. Әлбәттә, Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбльләренең әле тарихы бик әз. Беләбез, үзебезнең төп ансамбльнең кайчан ишканын, нинди тарихы барын. Шуңа әле аның үзенең урынын юллау дәвам итә. Әкренәп күреп торасыз, ул үзенең кыйссаларын ала килә. Барыбер инде безнең төбәктә яшәгән халыкның үзенчәлекләре бар. Типтәрләр дип йөртәләр бит инде безне. Күпмедер күләмдә инде башкорт канында бар бездә, күпмедер инде без үзебез чын татарлар булып торабыз бүген көндә. Чын татарлар яши актанышта дип гырланабыз. Актаныш ул бердән-бер район, кайсыдыр ки актанышның үзәгендә дә безнең балаларыбызны башлангыч мәктәптә татарча укыта торган. Шуңа күрә без үзебезнең тарихи бурычыбызны аңлыйбыз. Без барыбер татар дөньясына бирергә тиеш шәхесләр, язучылар да, әдипләр дә, җырчылар да, шәхесләр дә бирергә тиеш. Шушындай ансамбльләребез, шушындай мәктәпләребез булганда, Алла берсә бу чишмә саякмас дип шандырып калдырасыбыз килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 20 ел бик күп тарихи вакыйгаларга бай. Сез моны әлбәттә беләсез. Аларга өстәп безнең быел районыбыз төзелүгә 90 ел. Актанышның үзенең төзелүенә 310 еллыкны без билгеләп үтәчәкбез. Шуңа күрә апрель урталарында без Казан тамашачысы кырына тагын бер тапкыр киләчәкбез. Узган ел без үзебезнең муниципаль театрыбызны оештырдык. Узган ел сез аның Нурихан Фаттахның «Ител суга торыр» әсәрен карап горурландыгыз, әйтергә кирәк. Быел да без Казанда Актаныш театр көннәре үткәрәбез дибез. Безнең менә бер ай буе барды халык театрлары чыгышлары Актанышның үзендә, соңгысы менә 15 була безнең Киров театры белән. Шуңа быел да без үзебезнең муниципаль театрыбызны һәм берничә авыл театрын Казанга алып килебез дибез һәм әлбәттә үзебезнең шушы тарихи вакыйгаларга багышланган Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамблендә кертеп, музыкаль композициясын да сезгә әзерләп алып килербез дибез. Шуңа күрә һәр вакыт бергә булыйк, сезнең белән киләчәктә дә бергә матур итеп яшик. Һәм соңгысы, хөрмәтле тамашачылар, безнең Актанышның якташлар җәмгыяте кебек эшләүче җәмгыять юктыр ул республикада. Әлбәттә, аның башында Васим Кудиян улы тора. Бөтен менә оештыру чараларын. Гомумән ул Актанышның сулышы белән яши, дөресен әйтергә кирәк. Үзе Казанда яшәсә дә, Актанышның үзенә дә кайта һәм Казанда да ул бөтен безнең эшчәнлегебезне һәм якташлыгыбызны, элемтәбезне тәэмин итеп тора торган шәхес булып тора. Васим абый, шәгъдә кабул итеп алыгыз. Актанышларның чын йөрәгеннән сезгә карата язылган рәхмәт сүзләрен. Ул бик изге, бик эчтәлекле һәм бик тирән мәгънәгә ия була торган сүзләр. Чын күңелдән рәхмәт сезгә.
Хөрмәтле якташларыбыз, рәхмәт Ингел Навович, безнең җәмгыятьне шулай зурлаган өчен киләчәктә дә Казанлылар, Актанышылар, гомумән сәнгать яратучылар бергә матур итеп эшлик тә яшик тә. Рәхмәт сезгә. Саулык теләмәк. Hürmetli tamaşaçılar indi etkilendirişle ansamblimizde türlü Respublikamızın türlü tübeklerinden, türlü şehirlerinden, rayonlarından, özlerinin, hünerlerinin ustası bulgan artistlar işli. Bugünkü fırsattan faydalanıp sizni ağır bilen tanıştırıp ötesi kile. Ansamblinin büyükşi solistları Artur Nigmatullin. Güçlü alkışlarınız, hürmetli tamaşaçılar. Ruzile Nigumanova, Lenar Dmitriyev, Anna Vasxetdinova, Rizale Gafarova, Ramil Glimnurov, Vadim Safin hem Ramazan Şeyhüddinov. Konsertimizni bezadilar skripkada Renata Minixanova, hem kıskançta hoşuna gitken, hem birinci boyanda Qozon shahar filarmoniyasi artisti, o'zimizning yo'qtoshimiz Oyzat Shayxlimardanov. Unda o'zining birinchi yo'llarini Og'idil davlat jir harbiy ansamblida boshlovchi bergan edi. Ikkinchi boyanda ansamblimizning konsertmeysteri Oyrat Nuriyev. Hürmetli Qozonlılar, bugungi kishda bizning bilan bo'lganingiz uchun zo'r rahmatlarimizni aytib, sizning bilan sog' bo'lishamiz. Uchrashuvlar nasib bo'lsin, esen sog' bo'ling'iz.